İzlep iridrik Stудентлар қатта югиди. Әмна сенің қолыңда езіклеріңі көрсетелі камераға да. Мұны өзің ішлерің мен шегір ақша ішлеп бола ма? Мына егітлер сіздің қолыңызға демек сөз шүндей. Мына ешмасам іш бұл болшақылы тәгәрәтіп тек отырасың. Қарап тұрмаға керек. Ең мөһиме біздің мына халық сәнгатьләрен тыргызу. Шоқ кетті шоңа ұмытып тұрамыз олары. Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов 2019 жылны ішші хөнәрләр елы деп иғлан етті. Бүгін біз Қазан халық хөнәрчілер техникумында бірде болашақ зәркәншілеріні, балта ұсталарын, тігушілеріні әзірлейлер. Арбаны қыштан, әшананы жейден әзірләдейлер бейт. Біз де өзімізді ішші хөнәрләрді сынап қарарға бұлдық. Элек популяр тігілі, мен мені 8 ел тамамлап, бұл оқиғыртына келдім 10 жылда. Біз ізлеп иредік студентлар қатта югиди. Hazır konkurs bilen kileler. İstemsiz здравствуйте. Bu bizden bana zerkençilerinde bular. Zerkençi kabineti. Bunda bizden balalar indi ikinci kurs balaları. Zerkençilikке öğretemiz. Yüzünün направлениеде de öğretemiz indi. Неше курс оқылар зәркәншілікке? Zerkençilikке 2 yıl okuyorlar. Соңынан алар қайда devam ете алалар? Үзләренең эшләрен ачып җибәрәләр. Беренчедән менә уже икенче курс студентлары уже эш табып, эшкә урнаша башлыйлар, эшләп бирәләр. Кайларда инде ул менә? Мисал. Алар бит төрле районнардан килүчеләр дә бар. Казанда да безнең Алмаз холдинг менә чакырып тора бит, егетләрбез анда эшләп. То есть шундый компаниялар. Әмма хәзер син эшлисең? Это тренируюсь дозировки. Дрожжировка и это дрожжировка называется. Это тут подрезка. Шушы грубый итеп әйтәм инде, чокырларны эшләргә өйрәнәсеңме? Ага. Әмма синең кулыңда езекләреңне күрсәтәле камерага да. Моны үзең эшләдеңме ничек? Барны үзем ясадым. Барсын да үзең ясаушый. Менә шушы детальләр булар, аерым бер кетелә аерым ясалар шулай бит. Все по отдельности собирается вручную. Заказлар бирмиләр сезгә кешеләр? Ну, срочлар бар, но без ясарга не можем, безгә нельзя, ярамый. Менә шулай. Бу сиңа офиста компьютер артында утыру түгел инде. Сүләй, эх сүләй мәне балдагы, бәхетемне күтәрлекдә сабырлыгым калмады. Бөтенсе бик матур, байлык, ташлар, ялтырый. Но мен инде үземнең брендны ачтым, киләчәккә уже раскручивать мировой бренд булырга. Бу егет әйтте безгә заказлар аларга ярамый ди. Но мен бит техникумда эшләмим, мен рабочийлар утыра уже точкаларда. Менә дөресен әйт әле. Акча эшләп буламы алай? Ай бик күп акча эшләп була. Мен знакомыйлар күп Москвада. Алар менә спокойно яшисезме, каждый месяц алалар. 1000 сум дим алай, 1000 сум диманда. Миллион долларов, миллион! Җитәкче буларак сорыйм фикерегезне. Ничек игътибарны тагын да арттырырга һөнәрче профессия? Яшьләр арасында ничек кызыксындырырга? Әгәр дә менә анализлап карасак, элеккеге вакытта куелган эшләр һәм бүгенге көнне таләпләр ул материал база булырга тиеш. Әгәр дә материал база нык булса, һәм инде менә бит инде күп менә мондый машиналар, универсальный машина, менә мондый машиналарга күбрәк өйрәтергә кирәк. Кеше бит инде өйдә эшләр өчен өйрәнер өчен килә. Моның өчен материал базадан күбрәк тора. Әгәр материал база нык булса, белүчеләр дә тагын да киңәйтер идек, тагын да укытучыларны һәм укучыларны җәлеп итәр идек. Ну безнең әле менә бинабыз хәзер җитми. Безнең монда балалар сыешып бетми, 2 шәһәр смены укытабыз. Иң мөһиме безнең менә халык сәнгатьләрен тыргызу. Монда инде татарныкын гына карамаска, рус ягыннан да бит инде рус тематикаларын да күтәрәбез.
Сезнең рәссамнар бүлеге. Да, рәссамнар, исполнители художественно-оформительских работ дип атала. Теләүчеләр күпме рәссам бүлегенә керә? Күп менә безнең группа инде август айынан ук тулды. Быел инде безнең конкурс булды. Егетләр күренә. Егетләр бит бөтен җирдә аз укыйлар, нидер куядыралар, мин белмим. Күбрәк кызлар укыйлар бөтен җирдә. Менә нәрсә, повышениеларда, ниләрдә бөтен җирдә хатын-кызлар укый. Иратлар үз эшләрендә эшләмиләр. Ахрысы. Тәҗрибәле укытучы буларак әйтегез әле. Егетләр яхшырак ясыймы, кызлармы? Рәсемнеме? Ничек әйтергә кирәк, менә природа буенча, табигать буенча иратка күбрәк бирелгән. Менә бит бөтен җирдә хатын-кыз укый, әтеп эшне ират эшли. Иң көчле художниклар барса иратлар. Менә егетләр сезнең кулагыгызга димәк сүз шундый. Рәссам булырга кирәк. Kızlar, исәнмесез, алты гумарым сезгә. Сәмсез. Вот как раз ясыйлар. Делают. Тоже наш студент, между прочим. Тоже наш студент. Печканы алып, ясап карайсыздар сезнең. Менә хәзер балчык белән эшләп карыйм әле инде. Нәрсә килеп чыгар? Бу балчык шулай бит. Балчык, надо иметь. Күп укыймы сезнең бу бүлектә студентлар? 8. Ну, күп кеше алмыйм, чөнки бөтенесенә дә аерым кияргә кирәк. Аларның һәрберсенә бөтелгә. Нәрсәләр эшлисез? Монда күпчелек. Акциялар, менә без күптән түгел башладык. Тема безнең татар халык әкиятләре һәм легендарlar. Хәзер менә байтый булса һәм отырырга кирәк. Үзем менә бу. Кой белән эшләп, ихан. Кой. Ты баш. Ага. Менә утага эләкмәде. Дәргә дөньяны бераз гына Күчерәсез шулай. күчерәм. Утага. Менә ичмасам эш бу. Балчыкта тәгәрәтеп тик утырасың. Карап торырга кирәк. Менә шундый савыт килеп чыкты безнең. Менә бизәкләр төшсәң буладыр. Буярга буладыр. Узак кибәме? Мен монда эшләмәм. 2 көн 28 сәгать кайдыр. Ничек яндыралар? Кайда? Пиште, безнең пиш бар. Онда безнең зур. 1300 градуска. Менә шулай дуслар. Бер дә җиңел түгел, ләкин бик кызык. Фартукны бирәм. Ошап китте шуңа, унутып торам салырга. Әгәр дә сезгә эшегез ошамый, яки сез офиста саргаеп утырудан ялыккансыз икән, кайда килергә икәнен беләсез.